Иң өлкән кызлары Валентинаға 18, ә кичкенә Ромаға 1 яшьтә 10 ай. Ял көне шуңада Михалчиннарның зур гаиләсе бергә җыелган. 4 малай һәм 4 кыз. Кичкенә Рома әлегә әти-әнисенә абый-апалары кебек укулары, киләчәккә хыял планнары турында сөйли алмаса да, өлкәннәр тарафыннан үзенә карата яратуны тоеп бәхетле елмая. Балалар сау сәламәт, тәрбияле, тырыш, яхшы укыйлар. Әни кеше өчен иң зур бәхет шул. Хатын-кызның бәхете әни булуда. Мин үз балаларым өчен бик шат, барысы да килеп кучаклаганда иң зур бәхет шул. Аксубай кызы Нинаның һәм Нурлат егете Алексейның мәхәббәт тарихлары кызыклы. Бер күрүдә гашык булган әлеге пар 20 ел бергә, бер гомер сукмагына атлый. Алексей Татаис нефть Нурлатта электромонтажчы, ә Нина моңа кадәр сыер савучы булып эшләгән. Әлегә хуҗабикә кичкенә Романы тәрбияли. Моннан 2 ел элек Михалчиннар гаиләсе Нурлаттан Иске Чаллы авылына күченеп кайта. Балаларыбыз безнең иң зур байлыгыбыз һәм бәхетебез ди ирле хатынны Михалчиннар. Я и сам воспитывался тоже как в многодетной семье раньше всегда. Мин үземдә ишле гаиләдә тәрбияләндем, күп балалы гаиләдә үстем. Иптәшем дә 6 балалы гаиләдә тәрбияләнгән. Мин балаларымның тырыш булганлыгын, дус тату яшәвен телим. Бер-берсенә дус булсыннар иде. Шундый булырлар дигән ышанычым зур. Друг другу помогали. Әниләре кызлар белән мәш килгән вакытта әтиләре балаларның дәресләрен карарга булыша. Бу йортта һәр бала кадерле. Алар әти-әнисенең үзләренә карата шиксез мәхәббәтен тоеп үсә. Мин апаларым, сеңелләрем, абыйларым булганга шат. Без бик тату, күбе булгач бик кызык. Ишле гаиләдә ашы да, эше дә бергә. Хуҗалык булгач малларны да карыйсы, ишек алдын тәртипкә китерәсе бар. Бакчабыз зур ди гаилә башлыгы. Күп итеп бәрәңге яшелчә үстерәләр. Әле терлекләрнең баш санын арттырырга ниятләре. Михалчиннар гаиләсендә хезмәт тәрбиясе беренче урында. Они очень вежливые, очень добрые, доброжелательные. Алар бик ачыклар, ярдәмчелләр, исәнләшмичә узмыйлар. Аларның бер-берсенә туганнарча җылы мөнәсәбәте сокландыра. Алар бер-берсен яклыйлар, мәктәпкә бергә китәләр, бергә кайталар. Балаларның тәрбияле булуларында әти-әниләрнең өлеше зур әлбәттә. Ну прям замечательные дети. Дружные, здоровые. К спорту. Дус тату гаилә, спортны яраталар, бик әйбәт гаилә. Алар турында һәркем яхшы фикердә. Мәктәптәге һәрбер чараларда актив катнашалар. Ныклы төпле гаилә Михалчиннар тату бердәм булганга Иске Чаллы авылында хөрмәтле алар.